һәм 19 шәхси эшмәкәр исәпләнә. Шуларның 7-се читтә хезмәт куя. Безгә теркәлгәннәрдән Фатыйхов Фәнис, Гыйммәтдинов Шамил, Гыйммәтдинов Рәнис, Гайдамов Илһам, Магызлы электрлек үрчетү белән шөгыльләнәбез дип. Шәхси эшмәкәрлеккә теркәлгәннәр Садриев Фәнзил ит һәм бозау сату дип, Хадиева Алия Зәкиева Айгөл чәч тараш эше белән шөгыльләнәләр. Берсе Казанда, берсе Балтачта инде. Шәйхиев Илнас тимер калай материаллары белән капка койма, чардуган, мангал, өйгә керә торган өлешләрне козырек дигез инде ясау белән шөгыльләнә. Шигапов Алмаз орлык саклый торган биналарны, складларны химик ысул белән эшкәртү белән шөгыльләнә. Борханов Марат агач эшкәртү белән Пыжмарада бүгенге көндә туктатылган килеш алып кайтып сату белән генә шөгыльләнә материалларны. Борханов Азат 2010 елда теркәлгән, ул анда 1 ел бу шартка белән шөгыльләнгән. Бакча һәм парк